Анда безнең исәп палатасы җитәкчесе Кудрин әфәнде була диде әйме. Мәскәү шикелле зур агломерациягә көндәш конкурент булырлык агломерацияләр кирәк диде әйме. Без менә әгәр Татарстан берләшсә Башкортстан белән һәм башка тирә күршеләр белән без Мәскәүгә көндәш була алабызмы? Мәскәү бит инде ул үзе бер дәүләт кебек, андагы хезмәт хаклары, андагы тормыш дәрәҗәсе бөтенләй башка, әйме. Һәм бездә дә менә шулай артырга, бездә алар шикелле шулай бай була алырбызмы? Әгәр инде агломерация булса, әллә безнең якын тирәдәгеләр, хәерчерәкләр белән маташып, безнең дә икътисадыбызга зыян китергә мөмкин, безне алар төпкә тартмаслар микән? Менә шундыйрак фикерләр. Әлбәттә, бу дөрес сорау, ләкин мин нәрсә әйтәсем килә. Бер яктан сезгә ничек дип әйтәм, уңайсыз да җавабым, бер яклап уңайлы да. Уңайсыз яктан нәрсәне әйтәсем килә. Әлбәттә, без Мәскәү агломерациясе күп бай була алмыйбыз, чөнки безнең хәтле ресурслар юк. Чөнки Мәскәүдә әйтәсез беләс, Рәсәйдәге бөтен булган зур компаниялар, алар бөтенесенә төп офислары Мәскәүдә, шуңа күрә алар күпчелек налогларны шунда Мәскәү эчендә түлиләр, шуңа күрә Мәскәү шәһәрен баеталар. Һәм безнең дә байлыклар шунда күп. Безнең дә әлбәттә кайберәүләре шунда китә дип әйтсәк тә була инде. Ул инде теге. Нәрсәсе икенче яклап, әлбәттә без Мәскәү агломерациясе кебек бай була алмыйбыз, безнең хәтле ресурслар да, финанста, халык хаклы да, ләкин без үзебезне саклар өчен, булган ресурсларыбызны туплар өчен, аннан соң үзебезнең кайбер милли проблемаларны да чишергә җиңелрәк булсын өчен, үзебезнең милләтебезне берләштерер өчен, ул вакытта инде безгә Казан агломерациясе зур ярдәм итер иде. Менә теге дөньяда шундый әйтем бар бит, җиңә алмасаң башына бастыр инде бит. Менә ул вакытта инде без инде җиңә алмыйбыз бу тенденцияны, чөнки Рәсәйдәге хәзер сәясәт шундый федераль үзәкнең, алар ничектер гел кыскарталар, берләштерәләр, кәметәләр, киметәләр инде, әлбәттә, әйбәт, аны аерым әйтербез әле ул сүз турында. Менә шуңа күрә без инде ана турыдан-туры каршы тора алмыйбыз. Ул вакытта инде безгә нинди уңайлы якларыбыз бар, шул уңайлы як белән кулланып калырга кирәк. Минемчә, ул чиракта инде безгә инде мөмкинчелек бар икән Казан агломерациясын төзергә һәм Башкортстаннан да кушырга, безгә аның белән кулланырга кирәк. Чөнки без аның белән кулланмасак, бүтәннәр кулланачак. Менә еш кына мин үзем Башкортстан кешесе буларак әйтәм, Башкортстанны теге Урал ягы территориясе, регионы дип әйтәләр. Инде без чын яктан мин менә үзем шундый фәнни яктан материал да язганым бар иде, мәкалә да яздым. Мин тикшереп чыктым, тикшерү үткәрдем. Башкортстан хәзерге көнне икътисади яктан да, географик яктан да ул күбрәк Идел ягы, то есть Поволжье диләрендә әйт, менә без бит Татарстанда Идел төбәге регионына керәбез, Идел буе, Башкортстанда шулай керә. Инде халыкның да күпчелеге Идел ягында, Идел төбәге ягына карый Башкортстандагы яшәгән, чөнки Уфа шәһәрендә һәм Көнбатыш районнарда халык күпчелеге шул республикада шунда яши. Ул инде Идел ягына карый, икътисадта Идел буе белән бәйле. География яктан инде ярты Башкортстан Урал ягы, яртысы Идел буе ягы. Шуңа күрә дә без Идел буе ягына бик бәйле Башкортстан Республикасы. Без инде аны кулланмасак, Казан агломерациясына кушмасак, аны шул Чиләбегә яки Екатеринбургка, Свердлов өлкәләренә кушалар да, безгә татар милләтенә аннан бернинди уңайлы ягы булмыйча. Шуңа күрә теге шунда әйтем бар инде, бу дөньяда көчле генә һәм җитезе генә җиңә дип. Шуңа күрә без үзебез дә көчле, җитез булмасак, алга чапмасак, безнең өчен бу эшне дип әйтәк инде, безгә тискәре карата эшләячәкләр. Шуңа күрә безгә үзебезгә инициативаны үз кулыбызга алырга кирәк. Монсы шәбе имансы, безнең ниятләребез, теләкләребез әгәр инде тормышка аша калса, ләкин менә Башкортстан җитәкчелеге, Башкортстан икътисадчылары, сәясәтчеләре бу юнәлештә ничегрәк аларның милләтчеләре. Безне бит инде 2 сәгать аерма белән әйме, 2 республиканы гадел булмаган юллар белән бүлеп куелган һәм шундый форсат, шундый тарихи мөмкинлек бирелә икән, бу инде аларга ничек кабул ителә? Сез әле бу хактагы идеяләр алар тарафыннан ничегрәк кабул ителә? Ирәндегезме андагы статистиканы? Әлбәттә, статистика нәрсә дип әйтәм инде. Халык буенча, икътисади буенча бөтенесе дә Казан агломерациясе өчен Башкортстанны кертергә. Инде башкорт хакимиятенең җитәкчеләрен карасак, башкорт милли элитаның җитәкчеләрен карасак, алар инде күпчелегендә каршы, чөнки алар татар милләтеннән шикләнәләр, куркалар. Аларны уйлыйлар көчлерәк, зур санлырак татар милләтенә кушылсак, бер кушылу турында сүз бармы әле? Монда бергә булсак, ул безгә ниндидер теге зыян китергә может, без үзебезне юкка чыгарабыз мөмкин дип. Монда инде теге ниндидер элекеге заманнан калган фобия калган дип әйтәм. Ләкин без инде
Там мин еш кына үзебезнең менә сезгә эфирга килгәндә дә кабатлыйм. Безгә кемдер нәрсә уйлый икән дип аның турында иң соңгы вакытта уйларга кирәк. Безгә үз мәнфәгатьләребезне кайгыртырга кирәк. Бездә татарда шундый начар ягыбыз бар. Без гел кем безнең турында нәрсә уйлар икән, нәрсә әйтер икән дип гел уйлыйбыз. Сез үзегез турында уйлагыз, иң беренче. Без бит бүтән халыкка зыян китергә уйламайбыз. Алар инде безнең турында ниндидер зыян әйбер уйласалар, ул үзләренә генә кала. Безнең теге җаныбыз чиста, Алла Тәгалә алдында максатларыбыз ачыктан ачык. Шуңа күрә инде безгә яшерлек әйбер юк. Һәм без үзебез турында үзебез кайгыртырга тиешбез. Вакытта кайгыртсак, безгә дә яхшы була. Инде Башкортстандагы бүтән халыкларны карасак, теге татар милләтенә карамасак, ул әлбәттә бик уңайлы булыр, чөнки икътисадта шундый бер термин бар, синергия дигән әйбет. Мәсәлән, берничә кеше яки берничә төркем бер эштә бер-берсенә конкурент икән, бер-берсе белән бер үк әйбер эшлиләр икән, алар берләшсәләр, аларның көчләре дә, акчалары да, байлыгы да артый. Синергетический эффект. Менә мәсәлән, шуның аркасында көчле компаниялар, кечерәк компанияларны үзләренә кушалар, чөнки алар көчлерәк, байрак була. Безгә дә шул вакытта Казан агломерациясенә Башкортстан кушылса, икътисади яктан, ул вакытта андагы халык та көчлерәк тә, байрак та яшәр иде. Аларның хезмәт хаклары да артыр, чөнки икътисад көчләнгән саен, акча күбәйгән саен, теге ничек дип әйтәм инде, икътисад көчәеп бара, халыкның да тормышы яхшылана. Аннан соң инде безнең тагын бар шундый момент, транспорт коридорлары. Менә без хәзер беләбез, әле бер атна элек яңадан Казан белән Уфа арасында 15 сәгатьлек, аннан соң 12 сәгатькә хәтле төшерлек поездны җибәрәләр диделәр. Аннан соң параллель рәвештә Мәскәү, Казан, Екатеринбургка хәтле теге тиз йөрүле магистраль төзелә. Менә аның ул магистраль шулай ук Татарстан территориясенә үтә һәм Башкортстандагы төньяк көнбатыш районнардан үтә. Анда шул ук татарлар күп яши. Менә шуның аркасында менә бу безнең Казан агломерациясын төзегән вакытта менә бу транспорт юллар, алар коридорлар дип әйтәгән инде, ул ничектер яңадан да берләштерер иде, транспорт коридорлар алар шулай икътисадка бик уңайлы. Шуңа күрә тагын бераз үземнең озын сүземне кабатлыйм. Казан агломерациясенә Башкортстан кушылса, ул беренчедән татар милләтенә бик уңайлы була, чөнки без берләшәбез. Икенчедән Башкортстандагы да Татарстандагы яшәгән халыкка уңайлы була, чөнки үзебезнең синергия аркасында безнең икътисадыбыз үсәчәк, финанс яктан көчәябезчәк. Һәм өченче момент инде ул безнең хәзерге тормыштагы 100 ел электәге дә һәм хәзерге тормышка да бик уңайлы һәм максатларны тормышка ашыра торган әйбер инде. Ул тискәре түгел. Менә безнең өлкән яшьтәге тыңлаучылар беләләрдер, әйбәт, Совет вакытында күп Карл Маркс белән Ленинны цитатларын, сүзләрен әйтәләр. Менә аларның шундый сүзләре бар, әйбәт, сәясәтне икътисад экономика определяет политику, сәясәтне икътисад билгели инде. Шуңа күрә инде менә бу зур Казан агломерациясе төзелсә, ул шулай ук безнең теләгән икътисадны сәясәт, без теләгән сәясәтне икътисад берләштерәчәк һәм билгеләячәк. Монда инде куркып калмаска гына кирәк, монда бары тик шушы сез әйткәнчә бой җитешле тормышта яшисең икән, димәк инде синең үзеңнең милләтеңнең мәнфәгатьләрен кайгыртыр өчен бу инде башкорт милләте аның элитасы өчен дә уңайлы, безнең өчен дә. 2 сәгать аерма менә бу агломерация өчен роль уйнарга мөмкинме? Монда бәлки 1 сәгатьне алар безгә биреп, 1 сәгатьне без биреп, ничектер менә шулай, ничектер Мәскәүдән 1 сәгать аерылып торса, начар булмый инде бу. Минемчә, бу сәгатьләр буе, бу сәгатьләр темасы ул аерым зур проблема. Минемчә, инде әле качан Татарстанда 1 сәгатькә Мәскәүдән арткарак күчәргә кирәк иде, менә киресенчә алгарак күчәргә кирәк иде. Менә Башкортстан белән 1 сәгать кенә аерым калыр ул вакытта. Ул инде безгә бик уңайсыз Татарстандагы яшәүчеләргә. Мин инде Казан агломерациясе белән генә бәйләштермәсәм дә бу сорауны, инде андый зур агломерация төзи башласак, әлбәттә бездә 1 сәгать вакыты булса уңайлы булыр иде. Но 1 сәгать булмаса да инде, 1 сәгать булмаса, 1 сәгать аерым булса да, ул вакытта ничектер куркыныч булмаса иде. 2 сәгать ул әлбәттә бик зур инде. Аны яңадан бу сорауга кайтырга кирәк. Бездә Татарстанда да һәр вакыт бу проблеманы күтәрәләр. Минемчә, бу проблеманы чишергә кирәк. Мәскәү белән бер вакытта Татарстан яшәргә тиеш түгел. Һәм ул безнең гомумән үзебезнең биорежимыбызга, биорежимга да икътисади яктан да бер дә дөрес түгел. Менә мин гел исемә төшә,
кайтамай бит кай вакыт Казанга иртәнге вакытта шул Башкортстаннан 3нче ярты җәй көне яп-якты. Көндезге вакыт күк. Ну төнге 3нче яртыда менә ничек инде якты булу, ул дөрес түгел бит ул. Ул бит икътисади яктан да без нихәтле электроэнергияны яндырабыз. Ул бик дөрес түгел. Шуңа күрә без минемчә бу проблеманы иң беренче чишергә кирәк Казан агломерациясын төзүсәк. Һәм инде безнең президентыбыз Рөстәм Миңнеханов эшче төркем булдырырга кирәк диде. Менә бу эшче төркемгә кемнәр керергә мөмкин? Ул үзенең эшен никадәр дәрәҗәдә дәвам итәргә мөмкин? Күпмегә сузылырга мөмкин бу эшләр, фаразлар ничегрәк менә? Һәм ул ни дәрәҗәдә катлаулы бу эшне оештыру, агломерация булдыру? Казан агломерациясын төзүсәк һәм Миңнеханов әйткәнчә һәм минем фикерем, мин теләгәнчә Башкортстанны без менә кушсак, монда инде иң беренче моны төзүчеләр алар Мәскәүдәге Мәскәү кирмәнендәге кирәкле теге кланнарга дип әйтәйек инде көчләргә таянырга тиешләр. Нигә? Чөнки без беләбез, татарның көнләшүчеләр бик күп. Мәскәүдә әлбәттә безнең татарлар теге бик көчләнеп киттеләр, үзләренең анда дәүләтләрен төзиләр, үз милләтләрен үстерәләр дип андый көнләшүчеләр бик күп. Шуңа күрә аларны тыер өчен, аларның фик позицияларын җиңер өчен безгә үзебезгә дә таяныч Мәскәү өчен дә алырга кирәк. Ну иң беренче безгә таяныч көч булса Мәскәүдәге бу проектны хуплаучы дип әйтәйек инде, алга этүче булса, аннан соң инде мондый төркемдә, эшчән төркемдә төзеп була. Эшчән төркемгә иң беренче икътисадчылар кирәк, аннан соң социологлар кирәк, аннан соң инде минемчә сәясәт белгечләре дә булырга мөмкин. Но иң беренче инде менә икътисадчылар кирәк, чөнки тагын бераз әйтәбез, агломерация ул икътисади термин, икътисади район. Хәзерге көндә моның уже бөтен нигезе бар, фундаменты бар. Бу агломерацияны төзергә монда инде хәзер тулысынча рәвештә төзеп кенә бетерергә кирәк. Инде республикалар менә шундый куркыныч бар. Бу республикаларны бетерү юлында барылган. Шуның башы түгелме? Башында дип, әлбәттә андый куркыныч үзенең теге ничек дип әйтәйем инде фундаменты бар. Ниндидер сәяси хәйләлеге бар. Әлбәттә аның теге тулысынча юк дип әйтсәм, мин дөрес дип әйтмәсәм, мин алдар идем, әйбет. Ялган мәгълүмат сезгә әйтерим, ләкин тагын бераз әйтәсем килә. Без бу теге катокны дип әйтәйек инде, әйтмә, асфальтны төзүче катокны туктатып булмай бер кеше кул белән. Без аны туктата алмыйбыз. Ләкин ул вакытта безгә ничектер үз мәнфәгатьләребезне кайгыртып, үз хокукларыбызны яклатып, ул вакытта безгә ничектер кулланып калырга кирәк. Үзебезгә уңайлы булсын. Һәм мин инде ышанам, бу процесс шул ук ничектер әкренәя башлар, чөнки Рәсәйдә хәзер сәяси ситуация бик җиңел түгел, авырлыклар күбәйде, икътисади кризис та бар. Шуңа күрә андый басымнар әкренәя кәми башлар, безгә инде уңайлы як белән хәзер кулланырга кирәк. Чөнки без киләчәгебезне бүгенге көндә төзибез. Безнең үзебез андый зур 100 ел элегрәк безнең ата-бабаларыбыз Татар-Башкорт Республикасында Идел Урал штаты кебек төбәкләр төзергә максат куйганнар, тормышка ашыра алмаганнар. Без дә аны ашыра алмасак, безнең аныклар аны тормышка ашырырга тиеш һәм үзебез беренче фундаментны без төзергә тиешбез бу елда. Төзергә тиешбез, ләкин Илнар әфәнде беренче булып сүз Хисап палатасы җитәкчесе Кудриннан чыкты. Әлбәттә. Һәм гомумән Кудринның фикерләренә Россия президенты Путин бик колак сала. Мин еш кына күзәтеп барам, ул бүлдермичә аны ахырга кадәр тыңламыйча калганы юк. Һәм димәк, Кудрин өчен, гомумән Хисап палатасы өчен, андагы менә шул даирә сәясәтчеләр өчен, андагы җитәкчеләр өчен, икътисадчылар өчен менә бу фикерне Кудрин авызыннан әйттерү дип әйтикме инде, аларга нәрсәсе белән мөһим булды менә бу? Ни өчен кирәк иде ул аларга? Ну, беренчедән агломерация тематикасы Кудринга үзенә якын, ул аны алга сөрә, аны әйтеп бара бит. Аларга инде нәрсә белән уңайлы? Аны әйтәләр, теге Кудрин бит инде кем ул? Ул финансист, ул бухгалтер. Бухгалтер менә һәр безнең теге ничек дип әйтәм, оешмада эшләүчеләр беләләр, бухгалтер нәрсә белән билгеле, һәр эшләгән кешегә ул гел акчаны шутлап бара бит. Кемнең нәрсә күпме алганы белеп тора. Бер тиен дә аерым бирергә теләге юк. Аны кай вакытта шуңа күрә бухгалтерларны яратмыйлар да, оешмаларда эшләүчеләр әйбит. Менә шуңа күрә инде алар ничектер булыйлар. Без агломерация төзүсәк, безгә ничектер эконом булып кала бу финанс ресурсларны, без аны экономиягә калдырабыз, федераль бюджетта күбрәк акча кала дип, алар шундый фикер белән инде менә бу идеяны алга сөрергә тырышалар. Ул әлбәттә әйбәт идея түгел, чөнки теге
кыскарту, без аның теге оптимизация дигән сүз бар айт, ул безгә җирле халыкка бик зыян. Но тагын бераз әйтәсем килә, тагын бераз кабатлайм безнең кешеләргә, тыңлаучыларга, без бу катокны туктата алмайбыз. Без аны әкренәйтергә мөмкин, без аны әкренәйтергә тырышабыз әйбит. Ләкин тагын бераз әйтергә тиешбез, ул вакытта без үз мәнфәгатьләребез турында кайгырырга тиешбез. Әлбәттә, зур шәһәрләр хәзерге көндә үсә, агломерациялар ул дөнья күләмендә андый проблематика бар, ләкин нихәтле булса да безнең акчабызны үз кулыбызда калдырыр өчен һәм үзебезнең милли мәнфәгатьләребезне кайгыртыр өчен, үзебезнең халкыбызны әзрәк байытыр өчен, менә ул вакытта инде безгә бу зур Казан агломерация төзү проекты бик уңайлы минемчә. Менә Европа илләрендә